قد أفلح المؤمنون. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Инде бер вакытны бер әти кеше баласына су күрсәтмәкче булды инде. Хәзер килделәр болар шәһәргә, кара ди ул, менә әнә су ди. Теге кая ди. Хәл болар инде нигә килделәр су янына. Менә улым, менә су, кара, менә су ди ул. Кая ди теге. Буга суга керде дә башын суга чумдырды да. Менә ди ул су, менә. Теге чыгды. Әти нәрсә булды бу ди. Су улым, су булды ди. Кая? Кардәшләрем, күп вакыт Безнең аңыбызны Аллаһ барлыгына ышануны ул хикәят дип безнең шул аңга кертмәкче иделәр. Тырыштылар, болай да, тегеләй дә, хәтта бүгенге көндә дә тырышалар. Ләкин, кардәшләрем, нәтиҗә юк, нәтиҗәсе кире булып чыга. Чөнки күп фән кешеләре бер тавыш белән әйтәләр, менә бу дөньяның яралтучы бар диләр. Мисал өчен китерәм, Энтони Флю шундый кеше, бер профессор бар иде. Ул инде атеизмның әркәне иде. 80 яшьтә, 80 яшькә хәтлек атеист иде. 81 яшьтә ул торып, кардәшләрем шундый матур сүзләр әйтте. Минем күренешләрем ди, хата иделәр. Һичшиксез, күп кешеләрнең игътикадына тәэсир иттем ди. Һәм мин аларга китергән зарарны төзәтәсем килә. Ул иманга килде, Алла, Аллаһ бар икәнлегенә ышанды. Фән аркылы, кардәшләр. Һәм шундый күп галимнәр, сез аларны беләсез. Фрэнсис Крик булсынмы, Майкл Бэхе булсынмы, машһур генетик Фрэнсис Коллинз булсынмы, ул Международный институт теоретической һәм прикладной физиканың академиянең мудире. Анатолий Акимов та шундый матур сүзләр әйтте, Аллаһының барлыгын фән методлар белән уже ул инде исбатланган диләр. Һәм сез миннән дә тыш күп ул мисалларны беләсез. Хәтта кардәшләрем шундый казык нәрсә, кешеләр белән чәшеп утырганда, әгәр дә Аллаһка ышанмый икән, ну, ярый, Аллаһка ышанмыйсың, сиңа кем яралтты дигәч, теге елмаеп җибәрә дә, ну, табигать ди. Табигать дигәч нәрсә ул елмая? Чөнки кардәшләрем ул анарга үзе дә ышанмый. Чөнки ул үзе дә шул теория өстендә үзе дә көлә. Турыдан да һәм мәгънәви ягыннан. Чөнки әгәр дә ул дөрес сүзле булса, ул елмаеп тормас иде. Табигать мине яратты да үзе көлә. Икенче яктан үзләре дә шул кешеләр әйтәләр, һәрбер кеше иләһене эзли ди. Бер галим шундый матур бер китап язды, кардәшләрем. Шул китапта Аллаһ барлыгын исбатлау күп дәлилләр китерде дә, менә шул китапның исеме менә шулай атады, кардәшләрем. Дөньяның иң бөек бәхәссез мәсьәлә. Дөньяда иң бөек бәхәссез мәсьәлә. Монда бәхәсләшеп утырып булмый. Тәгълимат, әлбәттә, ул теория, кардәшләрем, алар күп булдылар инде. Без маймылдан да чыктык, сыердан да чыктык. Киләчәктә кенгурулардан чыгарбыз, наверное, белмим, кардәшләрем. Алла, Алла сакласын. Ләкин нинди генә тәгълимат, нинди генә шул теория булмасын, барыбер нәтиҗәсе шул Дарвинның шикелле булачак. Ә Дарвин теория турысында бер галим шундый матур сүзләр әйтте. Дарвин теориянең дәлилләре юк иде һәм беркайчан да булмаячак, кардәшләрем. Чөнки ул тәгълимат, ул теория, ул беркайчан да аксиома, кагыйдә булып тора алмый, беркайчан да. Ул теория бүген болай, иртәгә тегеләй. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. Менә шул кешеләргә нәрсәгә иярәсең шул теорияләр дигәч, бер нәрсә җавап бирә алмый. Ә беләсезме ни җавап? Чөнки әгәр дә ул ул теорияне инкар итсә, Аллаһ барлыгын танырга тиеш була ул. Һәм монда Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ турында сүз барганда, каршы килүчеләргә әйтелгәндә, Аллаһ индергән артыннан барыгыз. Алар юк. Без ана атабызларны нәрсәдә таптык, шуның артыннан барыбыз, ди. Шуның белән шайтан аларны җәһәннәм газабына чакырган булса да, алар үз ана-атаның артыннан барырлар микән? Локман сүрәсе 21 нче аят. Син алар әйтәсең, Аллаһ Тәгалә сине яратты бит инде. Аллаһ кушканча яшә. Юк, менә мин миндә Дарвин бар ди, мин маймылдан чыктым ди. Я кенгурудан, я инопланетяннар. Нинди генә тәгълимат булмасын, хакны кабул итмәү өчен ул анарга тотынырга тырыша. Аллаһ субхану ва тааля шул шикләрне юкка чыгарыр өчен Коръәни Кәримдә бер аят китерә. Ул шикләрне бөтенләй юкка чыгара, кардәшләрем. Менә шул бер аят кенә. Ам хулику мин гайри шәйн ам хумул халикун ди. Алар юк нәрсәдән барлыкка килделәрме, яисә үз-үзләрен яралттылармы? Бу ике сорау бер аят. Үзенә үзебезне дә, бөтен дөньяда, дөньяны да үз эченә ала. Әлбәттә, җавап Аллаһ субхану ва тааля. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Залика би анна Аллаһ хуал хак ва анна ма ядуна мин дунихи ал-батил ва анна Аллаһ хуал алийюл кабир." Ул, чөнки Аллаһ хак, хак. Анардан башка чакырган бөтенесе дә ялган. Локман сүрәсе 30 нчы аят. Хак дигән нәрсә нәрсә соң ул, кардәшләрем? Хак ул гарәп телендә чынбарлыкка туры килгән, анарда шик булмаган һәм берничек тә кире кага алмаслык нәрсә. Аны кире кага алмыйсың. Һәм менә әгәр дә, кардәшем, теге безне кыйссага эләксәк, кире кайтсак. Инде бит ул баланы кеше суга чумдырды бит инде, менә су ди менә ул. Менә шулай Аллаһ Тәгалә безне дә менә бу дөньяга чумдырды. Ул әйтә, кара аякларыгыз, кулларыгыз, дөньясын, йолдызын, һавасын кара. Бу бөтен системаны кара. Маймыл дип утырма инде, ну акылың бар бит инде синдә. Ә әгәр дә кемдер әйтсә, хәзрәт, беләбез инде син белгәнне сөйлисең, кардәшләрем, беләм белгебезне. Ләкин әгәр дә без чын күңелдән Аллаһка ышанмасак, без үзебезнең тормышыбызны үзгәртә алмабыз. Чын күңелдән. Менә армиядә басып торасың, аһа. Алдыңда синең командир взвода. Әгәр дә ул әйткәнне эшләмәсәң, наряд не очереди була. Син сикерәсең дә, җигерәсең дә, нәрсә әйтә, шуны эшлисең. Шул нарядны алмас өчен төнлә йоклыйсы килә бит. Ни өчен? Чөнки командир взвода син алдыңда басып тора, ул хак. Снаряд не очереди, ул тоже хак, әгәр дә тыңламасаң. Әмма да Аллаһ субхану ва тааля кайдыр тегендә шикелле. Кардәшләрем, без бөтен күңел белән, бөтен йөрәк белән, ал әгәр дә Аллаһ субхану ва тааля барлыгына ышансак, Ул кыямәт көнгә дә ышану була. Бу һәрбер гамәлебезне үлчәп эшләвебезгә тәэсир итәчәк. Шуңа күрә монда әгәр дә кеше тулы күңелдән Аллаһка ышана икән, ул биш тапкыр намаз укымыйча йөри алмый ул. Чөнки Аллаһ хак бит, Аллаһ сине күрә, күрә. Булдыра алмыйсың. Чөнки әгәр дә чын күңелдән Аллаһка ышандың икән, булдыра алмыйсың. Әгәр Аллаһка чын күңелдән ышандың. Шуңа күрә Али радиаллаһу анһу сорау биргәндә, син ди Аллаһны күрдеңме соң ди? Соң ди. Мин биш тапкыр көнгә намаз укыйм. Ничек мин Аллаһны күрмәдем? Ягъни Али радиаллаһу анһун иманы шундый дәрәҗәдә икән, кардәшләрем, Аллаһны күрмәсә дә күргән шикелле, шикелле иманы аның. Иртә белән чыккач, көне буе йөргәндә ничә тапкыр кояшка карыйбыз? Кайбер көннәр бер тапкыр да башыбызны өскә күтәрмибез. Ләкин әгәр дә безгә сорау бирсән, кояш бармы? Кешеләр сиңа әйтер, син бераз җүнсезме әллә? Бар инде. Менә якты күрмисеңме? Соң, кардәшләрем, Аллаһны без физик рәвештә күрмәсәк тә, бөтен нәрсә, безне ялварып алган нәрсә, аның барлыгына дәлил. Аллаһ субхану ва тааля хуал хак, ул хак. Аллаһ субхану ва тааля һәрберебезгә дә безнең йөрәкләребезгә чын күңелдән йөрәкне тутырып алган иман белән бүләк итсә иде. Субханaka Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука. Ла илаһа иллаллаһул азимул халим.